Гадәттән тыш фаҗига нәтиҗәсендә тирән кайгы кичергән 175-нче гимназиянең киләчәге нинди булыр? Гомум белем бирү мәктәпләрендә педагоглар һәм укучыларның иминлеген саклау чараларын ныгытуда нәрсәләр эшләү күздә тотыла? Чыгарылыш сыйныф укучыларының бердәм дәүләт имтиханнары ничек уза? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм укыту тәрбиянең башка мөһим мәсьәләләренә багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин радио тыңлаучыларны кызыксындырган көнүзәк сорауларга җаваплар бирде. Без дә аңа кайбер сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Илсур Гәрәевич, исәнмесез? Фаҗига булган гимназиянең укучыларының бүгенге хәле ничегрәк? Biz bu yönelişte işini alıp barabız. Bu 175-nче gimnaziya bağlarının şuşu ağırlıqını keçirip, hazırki vaqtda соңгы кыңгырауны үткәреп, imtihanlarga hazırlığın biz qarap turabız. Менә 9-нчы сыйныф укучылары әйткәнемчә, безнең рус теленнән генә имтихан бирәчәкләр. Аларның имтихан бирү вакыты 1 сәгать ярымга арттырылды. Без бу эшләрнең барысында килештердек Мәскәү мәгариф министрлыгы белән 9-нчы сыйныфларга да, 11-нче сыйныфларга да аларга кайнар ризык бирелә, туклану оештырабыз. Çünkü alarının sanı 86 okuşçu 9-нчы sınıflarının 11-нче sınıflar bizden 28 okuşçu. Alarga da şulay kaynar rızık bilen 1 saat yarımga arttırdık. İmtihan veriu saatlerin vakıtın hem bu Rus tiline kağılmay başka bağlar üzeri saylap alğan предметларга da kağıla. Мәгариф учреждениеләрендә саклык чараларын көчәйтү юлларын нәрсәләрдә күрәсез? Eğer de yıl davamında her daim менә şulay evakuasyonu üretmegen bulsalar, çıgı yollarını bilmegen bulsalar, tınışlık saklıyı alatırgan itip işlemegen bulsa, bizning cinayet tağında zor maştap algan bular idi, tağında ağırrak bulgan bular idi. Respublika mekteplerinde korkunçsızlıkны təmin etүү boyunca iş alып barılar. Hazırki vaqtda bilgənigizcə Россия президенті Владимир Владимирович Putinның yüklemesi negizində gümumən Россия məktəplərində birden talепler bulup bularga тиеш битендә саклау чаралары, аны ныгыту, күчәйтү. Коронавирустан саклану чараларына да тукталсагыз иде. Маска белән йөрү укытучыларга үзенең саклау мәсьәләләре каралган. Шуннан тыш хәзер вакцина чыкты. Вакцинация булырга тиеш. Әйткәнебезчә, коллективларда әгәр дә 60% коллектив вакцинация кабул итеп, шундый иммунитет без эшли алабыз икән, ул очракта гына без үзебезне тынычландыра алабыз. Кызганыча каршы, хәзерге вакыттан тынычландырырга бик иртә. Бүтән таләпләрне без үтәргә тиешбез. Иң мөһиме бер генә юл. Яисә vaksinasyon olasın, ya ise ağırtıp, anın indi isen sağ çıkalsan, ağırtıp, şu ağırlıklarını göresin. Min oylayım, prezidentlarımız da aytıp tura, hemen yetekçilerimiz de gel, bunu qarap tuturalar, tekşirip tuturalar, halkka, okutuşlarga anlatıp, Atine bilen birlikte şu vaksinasyonu maturguna başkarıp çıkarak gerek idi. Şunsuz biz bütünce bir neşikte yerden mit almayız. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру ничегрәк оештырылды? İmtihanını korkmuşa tapşırу için nıklı bilim gerek. Nıklı bilim için mümkünlikler tudurga gerek. Mümkünlikler ol bizning var. Okutuşlarımız var, mekteplerimiz var. En mühimi tilek gerek. Endi bu situasyada ben imtihan bergende okutuşlarga da, әтиәниләргә дә әлбәттә балаларның үзләренә дә шул бер генә теләк. Үзегезне тынычлатырга, кирәкмәгән эш белән шөгыльләнмәскә, димәк, шпаргалка язып вакытны алмаска, аны бары күчереп булмый, күчерергә теләк белдерелгән очракта да сине арттан да, алдан да камера күчереп ала. Bu bütünüsü Мәскәүгә тапшырыла, безнекеләр дә карыйлар. Монсы бер икенчедән алда да, артта да шулай укытучылар басып торалар, алар күрәләр, күреп тә инде балага ярдәм итәсе урынга bir сүз эндәшмичә узып китәләр икән. Бу шулай ук җинаять дип уйлыйм мин, чөнки тиз генә балага әйтергә кирәк. Нәрсә булса актарынмаксың да, яисә алып ат, күрмәсеннәр, чөнки син имтиханнан азат ителәсең дип. Азат ителсәң шундый мәгънәдә сине имтиханнан чыгаралар һәм быел син имтихан бирмәячәксең дип. Менә андый
андый кайгыртучанлык күрсәтү, кирәкмәгән кайгыртучанлык күрсәтү имтихан вакытында ул бары тик начар нәтиҗәгә генә китерә. Әти-әниләргә менә хәзерге вакытта имтиханнар башлангач, инде балаларны син имтиханны бирә алмыйсың, яисә начар бирсәң нишләрбез икән, кая укырга керербез икән, акча түләп керәсе булса акчабыз юк, мөмкинлегебез юк. Кирәкмәгән сораулар белән балаларның башларын катырырга, аларны тагын да аларны ничек дип әйтим, психологиктан аларга ярдәм итә сурынга, аларга зыян салырга кирәкми. Бары тик тынычландырырга, аларны канатландырырга, аларны җилкенләндерергә һәм ярдәм итеп, тынычлык теләп, белгән дугаларны укып, матур итеп, мәктәпкә озатырга һәм көтеп калырга. Исән-сау балам китте, исән-сау имтихан биреп, кайта, сөенеп кайта дип, шуңа сөенеп торырга, шатланып каршы алырга, елмаеп озатырга, елмаеп каршы алырга кирәк. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә безнең сорауларга Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин җавап бирде.